Фән һәм техника белгече булган галимнең балалар өчен иҗат итү бик тә үзенчәлекле бит. Киң кырлы Җәвит Тәрҗеманов матур әдәбиятка мәктәп партасыннан килгән, күңеле белән гомере буе бала чакта калган бәхетле язучы. Мин сезне бүген Җәвит Тәрҗемановның «Мөгезле арыслан» дигән китабы белән таныштырмакчы булам. Безнең инде һәрбер шагыйрьнең нинди дә булса шигыре күңелгә кереп кала торган була. Әйтик, Зәкия Туфайлова да ул әни дип язып куйдымыймы? Шәүкәт Галиев та ул Шәүәли. Габдулла Тукайның инде уйлап та торасы юк туган тел шигырьләре. Җәвит Тәрҗемановның шушындый хәтергә кереп калган, истә кала торган шигыреннән ул төрле кешенеке төрлечә булырга мөмкин. Йомшак су, йөгерек су. Йомшак су, йөгерек су, син мине чистаю, бер тапта калмасын, битләрем аллансын, кулларым агарсын, тешләрем тазарсын, авызым елмайсын, колагым тыңласын, йомшак су, йөгерек су, һәммәсен чистаю. Менә бу шигырьне язган кеше кем булды микән ул? Кичкенә вакытта аның авторы турында уйлап та бирмисең, шигырен кабатлыйсың да йөрисең инде. Бу үземнән ничек хәтерләгән булсам, шул вакыттан сөйләп йөри торган шигырьләрнең берсе. Баксаң күрсәң, Җәвит Тәрҗеманов ул безнең технолог булган икән. Машиналар технологиясе кафедрасында эшләгән кеше булган инде ул. Һәм шундый матур итеп балалар өчен шигырьләр язган, әкиятләр язган. Җәвит Тәрҗемановның бу китабын чыгару быел ул очраклы гына булмады. Җәвит Әфтәхетдин улы Тәрҗеманов 1920 елда туган булган, Казан шәһәрендә туган булган. Аның тууына 100 ел уңайы тулу белән чыгарылган китап инде бу. Җәвит Тәрҗемановның әдәби мирасы аның шактый бай. Без инде аның шигырьләрен беләбез, без аның әкиятләрен беләбез. Аның Лобачевскийга багышланган Көмеш дага һәм Лобачевскийның яшьлеге дигән китаплары барлыгын беләбез. Ул язучы буларак шактый күп эш эшләгән. Ләкин ул аның төп эше түгел, аның төп эше, әйткәнемчә, машиналар технологиясе кафедрасында инженер-технолог булып эшләүе. Менә шушы ике эшне бик уңышлы итеп алып барган инде ул. Һәм Татарстанның фән һәм техника өлкәсендәге мактаулы исеменә дә лаек булган кеше. Җәвит абыйның бездә кулъязмалары, әкиятләре бар иде, шигырьләре бар иде. Без аның шигырь китабын чыгарырга булдык. Кичкенә балаларга менә хәзер күрсәтәм мин аның кайсы бер битләре. Менә йомшак сумынсы. Табылган әйбер. Монда Җәвит Тәрҗемановның әкиятләре дә бар, шигырьләре дә бар. Миләүшә Вәҗиева ясады иллюстрацияларын. Иллюстрациялары мәктәпкәчә яшьтәге балаларны кызыктырырлык инде. Моның рәсемнәренә караган саен нәрсә турында язылганлыгын беләсе килә, укыйсы килә. Әлбәттә, Җәвит Тәрҗеманов ул безнең шагыйрь генә түгел, ул бик матур әкиятләр авторы да. Монда телевизор караучылар тарафыннан шундый сорау да булырга мөмкин инде, нишләп шигырьләре генә алынган, ник әкиятләренә игътибар итмәдегез дип. Бу очракта шуны әйтергә мөмкин. Узган ел Җәвит Тәрҗемановның әкиятләрен аудиокитап итеп яздырдык һәм аны безнең сайтка кереп тыңларга мөмкин. Аның шук туганнары, аның көмеш койрыклары, алар искиткеч матур, шундай детальләргә игътибар итеп, тормышны лупа аркылы караган шикелле, зурайтып караган шикелле иттереп язылган әкиятләре, аларын сайтка кереп тыңларга мөмкин. Аларны Татарстанның халык артисты Дания Нурлы укый. Шулай итеп, китабын алып шигырьләрен укыйбыз һәм шул вакытта сайтка кереп әкиятләрен тыңлый алабыз. Без Җәвит Тәрҗемановның шушы 100 еллык юбилее уңаеннан һәр яклап ачарга тырыштык дияргә дә мөмкин инде.